Һәр төбәкнең үзенә генә хас булган кабатланмас табигате, тарихы һәм шәхесләре була. Миргарифан абый шундый данлы шәхесләрнең берсе иде. Исән булса, Миргарифан абыйга 70 яшь тулган булыр иде. Зал тулы халык Миргарифан абыйның халык арасында хөрмәт казануын күрсәтте. Ул бик әйбәт оештыручы булган, бик төпле кеше булган, һәм инде һичшиксез безнең иң данлыклы күп төрле фестивальләрдә, Гран-при Әлфия Авзалованың фестивалендә дә Гран-при алган кеше безнең. Гомумән ул безнең районыбызның горурлыгы. Шуңа күрә менә бүген инде без монда җыелып, искә төшереп, аның җырларын тыңлап, аның турында истәлекләрен тыңлап, без инде үзебезнең шәхесләребезне белергә тиеш, үзебезнең талантларыбызны белергә тиеш. Илаһи көчкә ятаушы белән күпме кешенең йөрәгенә үтеп кергән райондашыбыз үзенең вафатыннан соң да мәңге үлмәс җырларын калдырды. Иске алу кичәсендә Миргарифан абыйның Актаныш районында, Зәй шәһәрендә, Җәлил бистәсендә яшәүче иҗатташ дуслары да катнашты. Ул бит нечкә күңелле, бала җанлыклы, семья өчен янып тора торган кеше иде. Нишлисең? Үлем үкенечсез булмый. Җырларга яратты, сәхнәне яратты, кешеләрне яратты. Әтиебез Миргарифан бик гадел, бик төрле фикерле, бик олы җанлы, ихлас кеше иде. Бик кинәт китеп барды, без моны әзер түгел идек. Әлбәттә, аның безгә бирәс киңәшләре, фикерләре бик күп иде. Миргарифан абый спектакльләрдә дә уйнаган. Райондашыбызны иске алу кичәсендә дә муханлылар Гайфи бабай өйлән давай дигән спектакльдән өзек күрсәтте. Миргарифан абый инде авылыбызның горурлыгы, бик күп талант иясе. Аның эшләгән эшләрен, аның сәхнәдә тоткан, уйнаган рольләрен без бүгенге көндә дә үзебезнең эшебездә кулланабыз. Аның җырларын спектакльләребездә кулланабыз. 2003 елның 9 майында Мөслимдә сугышчан һәм хезмәт даны мемориаль комплексы ачылды. Райондашыбыз Лилия Садриева Батырлар шәһәре шигырен яза. Миргарифан абый көйне үзе иҗат итә. Иске алу кичәсендә Миргарифан Ханнанов башкаруында әлеге җырдан видео өзек күрсәтелде. Батырлар шәһәре җырын Сүнмәс дәрт клубы егетләре дә башкарды. Мөслимне Миргарифан абыйсыз үз алдына да китереп булмый, чөнки нинди генә чара булса да, нинди генә мероприятие үткәрсәк тә, без инде һәр вакытта да Миргарифан абыйның шундый горур, мотор, теге дәү тавышы белән искә алабыз. Һәр вакытта да инде ул Мөслимне күтәреп йөрде, мәш әйттереп, һәр вакытта да туган ягын горурланып искә алды. Чараны төгәлләп сәхнәгә Миргарифан абыйның гаиләсе, якыннары күтәрелде. Аларның һәр кайсы Миргарифан абый белән бәйле истәлекләрен уртаклашты. Район мәдәният йорты фойесында Миргарифан абыйның шәхси әйберләреннән ясалган күргәзмәне Туган як музее хезмәткәрләре оештырган. Күргәзмәдә Миргарифан Ханнановның бәйге һәм конкурсларда яулаган мактау грамоталары, бүләкләр, медальләр, гармуны, аңа бүләк итеп бирелгән китаплар, республика һәм район газеталарында аның турында язылган мәкаләләр урын алган иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.